Бездә бөтен ил белән билгеләп үтәлүче бәйрәмнәр күп түгел. Шуларның иң зурысы Яңа ел. Шулай килеп чыкты ки, безнең Рәсәй иксез-чиксез киңлеккә 9 сәгать поясына сузылган. Мәсәлән, Башкортстанда инде ду килеп Яңа елны каршы алганда, Казанда әле табын гына корып маташалар. Безнең вакыйгалар да нәкъ менә шул шәһәрдә, Казанда бара. Тамара быел ниһаять Яңа елны ялгыз каршыламаска җыена. Сәйяр дә Казанга нәкъ менә бу бәйрәмне яңа табылган гаиләсе белән каршылау өчен кайткан. Хуҗа Насретдин белән Гөлбануны да бүген үзгәрешләр көтә. Катя гына бик боек, чөнки Слава аны һаман үз итеп бетерми. Җир әйләнә, еллар, дәврләр, чорлар кушыла, кешеләр кавыша, аерылыша. Тик дөньяда язылмаган бер кагыйдә бар. Ул Яңа ел төнен, үпкәләрне онытып, бер-береңне кичереп, чиста күңел һәм иң мөһиме яраткан кешең белән каршылау. Нәрсе? Булмый диділер. Нәрсе? Жүрмә диділер. Ишек. Ишек булсаң да булырсың ике. Ишеккә ярып биргән кешедән нәрсә көтәргә? Мин бит гомеремдә бер мәртәбә синнән сорадым. Спектакльне репертуардан төшермәсеннәр дип, үтен инде җитәкчеләрдән дидем. Шул да булдымы, хуҗа? Ярар инде Яңа ел төнендә булса да телеңне тый инде, хатын. Туярмын менә мин сиңа телемне. Хәзер Яңа ел кичәсенең кайгысы калмады инде монда хәзер. Яңа елда спектаклебезне уйнамагач. Хәзер нишлим инде мин? Сиңа сөйләгән мин ахмак. Туйдым мин синнән. Үзеңнән дә туйдым. Ишәгеңнән дә туйдым. Ресимош. Кая йөрисең бу Слава? Инде Яңа елга берничә сәгать калды. Ул һаман юк. Саша, ни булды соң сиңа? Юк, берни дә булмады. Мин Славаны карап кирим әле. Слава гафу ит. Мен китергә кирәк. Тиздән минем поезд. Тамара апа беләмсең? Слава? Александр Петрович кайда? Ронда Жан Партер. Башладык. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Kızlar ders tamam. Big zor rahmet sizge. Нишләп трубкаңны алмыйсың? Нәрсә кирәк сиңа? Диләрә, бүген Яңа ел төне. Әйдә ишәүләшеп каршы алыйк. Син аның әтисе икәнен ул белми һәм белмәячәк.
dünya ak kına, күңелләр шат кына, кыйыла, кыйыла ак кар. Ак уйнап буранда, без икәү урамда, бу вакытын гомерлек бер яткан. Яңа ел кичендә, ак карлар эчендә, адаштык, ахры без адаштык. Сихри ай нурында, мәхәббәт турында, иң изге вәгъдәләр ачтык. Яңа ел кичләре, керсез саф хисләрне, гомергә бер җепкә бәйләде. Кыйыла ап-ак кар, бу ак төн, ак ядкәр, каеннар шаһиде вәгъдәне. Яңа ел кичендә, ак карлар эчендә, адаштык, ахры без адаштык. Сихри ай нурында. Сезне ихлас күңелдән якынлашып килүче яңа ел белән котлыйбыз. Яңа елга барыбыз да чиста күңел белән керсәк иде. Үпкәләр онытылсын, кадерле кешеләребез җиләшәдә булсын. Без дөньяда бер генә яшибез. Шул бер гомерне авыр сүзләр, гамәлләр белән ямьсезләмик. Дуслашыгыз, авышыгыз, яратыгыз. Яңа ел мөбарәк булсын. Яңа ел кичендә, ак карлар эчендә, адаштык, ахры без адаштык. Сихри ай нурында, мәхәббәт турында, иң изге вәгъдәләр ачтык. Яңа ел кичендә, ак карлар эчендә, адаштык, ахры